Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Тормыш ничектер бетереп алды да үзенә. Мин лаеклы ялга чыккач, безнең авылда, авыл дигәндә инде бер яктан Түбән Камага терәлеп тора, икенче яктан ул Тукай районына карый торган авыл, Иштирак дигән авыл. Шул авылда инде минем 90 яшьлек әби бер үзе калды. Ул минем әтинең бер туган сеңлесе. Бу Илдархановлар нәселенең соңгы магиканы. Кияүгә чыкмаган, гомер буе колхозга эшләгән, утын кискән, урман кискән, иген иккән, бөтен ирләр өчен эшләгән. Семьяны ул тотты соңгы бер 20 ел эчендә. Менә шуңа карап торырга кеше кирәк булды. Кирәк булды да, инде өйдә җыелыштык та сөйләшеп. Нишлибез инде? Әнекәй шул вакытта әле Түбән Камада эшләп ята заводта, сеңлем монда Казанда урнашкан. Миңа әйтәләр инде, пенсиягә чыккач син барыбер монда өйдә китапхана язып утырасың, сиңа кайда язарга да бер түгелмен яны дип. Шуннан инде мин шунда кайтып китәргә карар кылдым. Демәк, сез хәзер авылда яшисез? Мин авылда яшим, 7 ел инде. Мин үземне авыл кешесе дип саныйм. 10-нчы класска кадәр мин шунда яшәдем, әйтик. Аннары армиядә 3 ел хезмәт иттем, кайтып укуымны бетердем, шуннан соң редакциядә эшли башладым, Татарстан яшьләр газетасында. Аннары социалист Татарстанда, аннары шәһри Казанда, Татарстан хәбәрләрендә, менә шуларда. Һәр вакытта, ял вакытларына да шул авылга кайтып йөри идем. Минем яраткан авыл. Сез бит инде мөслимнеке? Мин мөслимнеке документ буенча инде. Мин мөслимдә туганмын, 1944 елның 12 октябрендә. Минем мөслимдә тууның хикмәте, без анда яшәгәнбез 1905 ел. Шуннан без киткәнбез, менә шушы хәзер яши торган авылның радиосы буйлап караганда 50 чакрым читтә менә бер 15 авылны әйләнеп йөреп чыктык без. Минем әти маллар табибы иде. Ягъни башлангыч сыйныфларда укытучы. Әти инде һәрбер җиргә барып урнаша да, Ильяни барып урнаша да, шунда күчеп китәбез. Менә санап кына китәм. Мөслимнән 5 яшьтә киттек без. Шаллы районының Әҗмәкәй, Гәрдәле дигән авылларында. Шуннан кайттык үзебезнең туган авылга. Анда яңадан чыгып киттек. Ул вакыттагы Шөремәт районының Туба дигән авылында, Каенлы дигән авылда 5 ел анда. Шуннан яңадан китеп бардык 5 елдан соң Җәй районына. Яни минем Җәй районыннан иде. Югары Мәлем дигән авылда. Мин шунда 6-7 классларын тәмамладым. Шуннан Җәй районындагы Бигеш мәктәбенә барып урнаштым. 8-дә 10-нарын шунда укыдым. Әтиләр арырак киттеләр. Кадер дигән авылда яшәделәр, Әхмәт дигән авылда яшәделәр, аннары барып Сармашбаш дигән авылда яшәделәр. Шуннан яңадан 2-нче кругка киттеләр. Яңадан Түбән бу вакытта Шөремәт районы буе Түбән Кама районына барып, Шаллыбашы дигән авылда яшәп, әти шунда вафат булганчы 77 елга кадәр шунда яшәделәр. Нәрсәгә булай йөрделәр булар? Безнең бабай хәлле кеше була, кулак булмый. Хәлле бер каты була. Һәм алар шушы авылдан Кама яргасы аркылы бер 15 километрында Алабуга ара инде безнең кышларын монда урман кесеп, утын ташып, утын сата торган булалар. Шунда кайтып китеп йөргәндә бер авылда куна торган булалар булар туктап инде. Шунда кунганда бабай күрәсен сөйләшергә безнең кебек хирис кеше булгандыр инде. Сәясәт хәлләрендә сөйләшәләр, бабай сөйли инде. Менә Италия барып кергән Абиссиниягә. Каян белгән, 37 еллар, 36 еллар бит Абиссиниянең кем икәнен, Италиянең каян килгәнен. Болай булса, японнар беренче пароход белән монда килеп итәчәкләр. Теге рус-япон сугышында беренче сугышта белән төшкән кешеләр Алабугада торалар. Анда аларның каберләре дә бар. Һәм алар безнең авыл урманында урман кисәләр. Алар бөтен җыланмаша бетерәләр шунда. Ягъни японнар безнең өчен таныш кешеләр.
Шуннан бу бер. Икенчесе. Бабай әйтә, колхозга инде кешеләп диярлек кертәләр аларны. Язга чыкканчы сыерлар, атлар ялбыгы бетәләр инде ашарга күрәсең булмый. Бабай әйтә, шул тегендә төн кунган вакытларда инде. Колхозның эшләре бармый, болай булса озак яши алмас ди. Ярар бу ике. Шуннан тагын нәрсәдер. Шуннан бабайны 37 елны кулга алалар да халык душманы дип 58 статья белән 10 елга утыртып та куялар. Утыртып куялар аны 37 елны алга төрмәсендә әҗүнә тоталар да җибәрәләр Свердловский, Урал буйларына, урман кисәргә. Һәм анда 43 елны үлеп кала. Мин инде монда алгара кетеп булса да әйтим, журналист булып эшли башлаганда ул тема миңа да якын инде. Ішкі эшләр министрына хат яздым. Николай Иванович Демидов ул вакытта, Николай Иванович, менә мин шундый тормыштан чыккан кеше, сез мине яхшы беләсез. Ул минем теге телевизорларда чыгыш вакытларда мине ярата торган иде. Миңа мөмкин булмас икән бабайның сөргендәге урыннарын белергә, карточкасын табып булмас микән дип, сразу бер атнашында миңа хат та җибәрделәр булар. Менә сезнең бабагыз үлгән шунда Серов дигән шәһәрдә, шул хезмәт белән төзәтү лагерында, аның авыруы, значит, үпкәсенә салкын тигән дигән инде. Ну, карточкасы юк дигән. Шундан, значит, ярар. Моның допрос документлары саклана КГБ-да дип язган инде. КГБ-да минем дуслар бар, бергә журналист булып эшләгән кешеләрдә, комсомолда йөргән кешеләрдә инде. Шуларның берсенә бардым да инде мин как раз теге Маша күләм мәгълүмат чаралары белән шутырган егеткә Равил Кашаповка. Мен әйтәм, Равил, ярдәм итә алмассың икән. Итәм, все. Фәлән көнне килерсең, фамилиясе, исеме ничек, шулай мен әйтәм. Шуннан бардым, приемныйда утырам инде, алып кырды папканы. Дело такой. Тегендә инде беренче көннән алып, үлгәнчә кадәр теге сорау алганнары бөтенесе язылган. Мен тегендә алданрак уйлап инде кешегә диктофон тагып барган идем тегендә. Мен инде Равил шикәрә дә чыга, мин әкрен укып утырам тегенә. Шуннан бу мине күрде дә диктофон белән утырганны. Ул да мине яхшы белә инде. Замешан ясарга кыйшылык итмәде ахыры. Чыкты да яза торган машина кап кырды. Мин янашага утырды, шок машинада басып утыра ул кадәр. Мин аңлыйм инде тегендә мин диктовать иткән тегендә аңлашылмасын дип яза инде әйтәм бу. Шуннан мин әйтәм, Равил әйтәм, мин сине аңлыйм инде мин әйтәм. Мин әйтәм, курыкма мин әйтәм. Шуннан бу миңа әйтә, Илдус, сиңа бердән бер үтенеч. Монда да исән кешеләр бар. Кайтып зинһар авылыңда погром оештырып йөри күрмә. Юк инде мин әйтәм, юк нишә. Шуннан мин моны җыеп кайтып киттем дә, расшифровал. Шуннан бер авылга кайткач туганнарны җыеп укыттым инде, укыдык бөтенесен. Әйттем, мен әйтәм, шундый шартларда бирделәр миңа моны. Зинһар кешегә сөйләп йөри күрмәгез, үлеп бетсеннәр әле, мин әйтәм. Үлеп бетсеннәр әле дигәндә, бер вакыт кайткач, яни әйтәм миңа, безнең Мулла бабай бар иде, 90-нан үтеп үлде ул. Шукрая башлады ул ахырдан. Шуны әнигә әйтә икән бу, Илдус кайткач керсен әле дип. Мин аны сразу теге допрос кагазларында аның фамилиясе бар берничә урында. Сразу аңлап алдым, нәрсә турында сүзнең барганын. Ярар мин әйтәм, шуннан күчтәнәчләр, шәйләр, конфетлар алдым да төшеп киттем бабайларга инде. Төштем, утыра иде, шукрайган. Шуннан сорый бу миннән, син Илдус бабаңның кем икәнен беләдер идең, беләсеңме? Әзрәк беләм инде дигән булам инде, шаяртып утырам. Менә синең бабаң шундый кеше. Теге допроста әйтелгәннәр әйтеп бетерми бар инде. Шуннан мин моңа әйтәм, әнигә Әхмәтшева мин әйтәм, шундый берне әйтмисең. Шуннан моның теге сукыр күзләре ачылып киткәндәй булды. Каян беләсең син моны? Беләм инде мин әйтәм дигән булам. Ну әйтмәдем мин аңа документларын алдым, фәләннәр дип инде. Менә шундый бер тарих булып алды. Менә әти белән инем шулай йөрүләре менә гомер буе шуңа бәйле. Мондан да менә үзегезнең нәселне, тарихны белү өчен журналистның да файдасы тигән нәтиҗә чыгарга да мөмкин. Була билгеле, миңа теге колхозда тракторда йөргән булса, мине Демидовлар да белмәгән булырлар, Кашаповлар да, Мингазовлар да белмәгән булырлар.
Ал мен анда барып тәркір алмаған болар еді. Менә спорт белән ничек шөгыльләнә башладык? Менә төрле авылларда жүргәнсез бит, стабильлек бар, юк дигәнсез бит, спорт белән шөгыльләнгәнсез. Без беренче класска кергәндә Түбән Кама районында, ул хәзер Шәремәт районындагы Тоба дигән авылда тордык. Ул җәй буенда бик матур, яз көннәрендә аңа бер 2 километрга җәйлә торган җәй, ул вакытта җәй гроза юк әле. Менә шунда таудан шуадыр без. Шана белән аннары шаңгы белән шуа башладык. Шаңгы белән җеннән дә мин укырга кергән шук. Мондай чаралардан шаңгы ясап инде, итеккә ясаган булып, өйдә шуган булып йөреп, шунда нәрсәдә кызыксынып кирип китте. Шуннан бер ишенчеләрдә укыганда әти миңа имән шаңгы алып кайтып бирде. Әйбәт шаңгы бирәм сиңа. Шуннан карыйм, малайларның шаңгылары әйбәтрәк, сыгылмалы шаңгы. Минеке теге бүрәнәдә шуган кебек кенә. Шуннан мин бер вакыт әти күрмәгәндә лапаска кирдем дә балталып теге шаңгыларны яра башладым бөтенләй. Әти карап иштеп торган, ни эшли булып кирип карыйм, мин шаңгыларны ярып ятам дигәндә. Ни эшлисең? Менә бүтәннәрне сыгылмалы, бу сыгылмый тарайтам ди мин сиңа. Шокынган малай ди бул, мен инде син сиңа әллә кайлардан алып кайтып шаңгы дип, шаңгы белән наша кызыксынып киттем. Бигеш мәктәбендә укыганда интернатта торадыр юк. 8-нче дәйнәндә. Ясап куйдылар. Недән кайтты армиядан бер егет, Наил Аби Хамидуллин дигән. Ул безгә бераз туганрак та, әни ягыннан инде. Бу физкультура укыта башлады. Ул аннары шалды прокурор да булды, монда юридическийләрен бетереп чыкты, зур кеше булды. Шул кеше безне инде башта теге спортивный снаряд кәҗә дигән әйбер бар иде. Шуның аркылы сикереп бөтен кулларны чыгарып бетерәләр инде, бөтен мәктәп шунда иде. Дәрес бетәр микән, кайчан бетәр дип карап утыралар шунда. Бу шушы интернат яныннан бер 3 километрлык круг ясап куйды. Без шунда тотындык теге әзерлекне. Бу белән ярышларга алып бара башлады. Ул урыннан ала башладык мәктәп белән. Менә шуннан кызыксынып кирип киттем. Шуннан институтны бетереп киләм, укырга керергә Казанга барып килә инде. Татар теле, әдәбият, тарих бүлегенә кирдем. Институтның әкермәм, экзамен бирергә там. Документларга язган инде. Имею первый спортивный разряд по лыжам дип. Шушы ярдәм итте дип саныйм миңа институтка керергә. 25 кеше алдылар. Шуннан 25 арасында кызлар күбрәк, малайлар да шактый. Мине бер кыз белән иң ахырга язып куйганнар. Мен аны аңладым инде. Шушы шаңгы булышты миңа керергә институтка дип. Кергәч тә мин анда түгел, спортсак малайлары белән бер дәрәҗәдә шаңгы шуып йөреп, ярышлар итеп, 2 ел укыгач мин армиягә алып киттеләр аннары. Армиягә баргач, барып төштек Германиягә. Кар бар, шаңгы юк дигәндә. Мен анда йөгерү буенча бөтен илен әйләнеп чыктым инде. Монда яхшы дәрәҗәдә барган идем. Менә спорт белән кызыксыну шуннан китте. Шәстә мин йөгерү буенча бер кайчан беренчелекне бирмәдем. Дивизия чемпионы да булдым, армиядә 4нче урын алганым булды. Ихтыяҗ туды. Малайлар тәмәке тарталар, мин тартмыйм, эчмим. Менә 3 ел хезмәт итеп мен анда кызык өчен генә бер 50 грамм тройной одеколон эчеп карадым. Бүтән эчмәдем бер. Тәмәкене вообще тартмадым. Шикәр бирәләр, тәмәк тартмадым. Мин инде теге канны яхшырта дип шикәр ашында карайып яшим. Тамак тоймый беренче ел. Спорт бик булыштан да миңа. Кайтып, Менә хәзер спорт белән дусмысыз, менә хәзерге вакытта шөгыльләнәсезме? Хәзер менә анда кайткач авылга дуслык бетте. Мин барыбер менә өйдән чыгып, тавасына чыгып китәм дә урман буйлап йөреп, әйләнеп кайта торган сәгать ярымлык һәм 1 сәгатьлек круг бар минем. Этләр белән шунда йөрим мин. Йөгереп йөреп булмый анда. Анда йөгерә башласаң авылда бит заманы хәзер булса да бер вакыт әйттеләр миңа йөгерә башлагач. Нигә болай йөгереп йөрисең дип. Болай дигән сүзне игътибар иттем. Ничек йөгерәләр саңа мин әйтәм. Көләләр инде. Хәзер Сәйсенеп карыйлардыр инде авылда йөгергән кешене эшерткән дип әйме? Җүләр дә диләр инде акылга таман түгел. Мин турыда уйламадылар инде, чөнки мин журналистикага килеп керү шулай не белән, спорт белән бәйле булды. Яни гел укып торалар ялар, аннары 6 ел телевизорда түгел һәр вакыт атна сайын күзәтүләр алып барадыр, радиодан. Мин анда инде үсеп килгәндә теге спорттагы милли герой идем.
Шуңа күрә миңа дивана дип карамаганнардыр да анда. Менә Илдус әфәнде, хәзер дә бәлкем белгерәк тә шулай булгандыр. Спорт темасына яза торган журналистлар аз диләр. Менә сәбәбен нәрсәдә күрәсез сез аны? Соңгы елларда пенсияга китәр алдыннан мин күчтем Татарча көрәш федерациясенә, матбугат хезмәткәре булып, китап язабыз ошо. Шунда минем теге язганнарны иде күз алдына тотканнар да Мансур Хасанов ул вакытта президент инде, ул безнең күрше авыл егете, янисе безнең авылныкының күзәтеп барган инде мине. Әйткән ул, давай менә энциклопедияның спорт бүлегенә редактор итеп чакырыгыз аны. Алар да эшләдем мин. Шунда бер инде энциклопедия буенча бөтен галимнәрен җыеп сөйләшү уздырганда Мансур Хасанов әйтә миңа: "Ну, Илдарханов, ничек? Барам эшләр?" Барам, мен әйтәм баруын. Ну, мен әйтәм, менә бу залда утыручыларның берсе дә, мен әйтәм, барысы да дибәрлек физкультура спортны Ф хәрефен алфавитта ахырдан санарга өйрәнгән, мен әйтәм. Килер бер заман, мен әйтәм, мен әйткән бу малай дип әйтерсез. Ил башына килер, мен әйтәм, бер спортчы кеше. Бөтен дөньясы менә әйтәм шаулый башлар. Путин килгәндә ул күреп үлде, мәрхүм. Ул авторитетлай бер түгел. Мен инде үземнең әрсезлек белән әзрәк газетның дәрәҗәсен күтәреп, олимпиадаларга барып, инде республикадан бердән-бер язучы журналист буларак, менә бу радиодан, телевидениелардан сөйләп дәрәҗә күтәрелде. Безнең тәртиптән начар түгел минем. Минем белән бергән малайларның кайберләре, мәсәлән, беренче гонорарны алган эшкәреп киттеләр эшләргә, шуннан чыга алмыйча калышлары да булды. Бүтәннеләрдә дә. Мин аяк тормыш рәвеш алып бардым. Менә әле бу язар өчен түгел, буларына сөйләйм. Армиядан кайттык, укып ятабыз. Институттан эш малай бергә хезмәт иткән идек. Ну, очраштык та инде гәшенчәгә утырабыз. Тегеләр бер яртап кергәннәр. Әйдә салыйга. Әйтәм, салгыса, мин салмыйм әйтәм. Как салмыйсың? 3 ел тегендә эшмәдең, хәрмәндә салмашка эшләгән. Шуннан мине урындыкка бәйләп куйдылар булай. Берсе авызны ачты, стаканнан салалар. Менә монда кадәр төшеп җитте. Җитте дә кире чыкты. Шуннан булар әйттеләр, кермәй икән моңа дип. Тәртип әйбәт. Бәлки минем дәрәҗә белән менә әзрәк спортның нигездә дәрәҗәсе дә күтәрелгән. Менә атласлар кирип киттеләр минем арттан. Самигулла мәрхүм Хайретдинов бар иде. Аннары Хакимҗанов Фәрит бар иде, фәннәр докторы ул хәзер. Урыс малайлары, аларның үзләренең ниләре булгандыр, теге ярдәм кешеләре. Менә безнең татар егетләре минем тирәдән иттеләр инде, үстеләр дип әйтергә була. Хәтта рәкыйп Гафаровлар да заманында шул спорттан башлап. Аннары менә социалист Татарстанда 17 ел эшләдем, мен спорт бүлеге мөдире булып. Шунда эшләгәндә инде бик дәрәҗәле ярыш оештырып, миңа каяр оештырып алар иде аны. Муса Җәлил призына, Муса Җәлил кайчандыр эшләгән газетада. Шуның истәлегенә ярыш үткәрәбез республика буенча. Иң зур кешелек, бөтен авыллардан җыеп кешеләрне. Мин инде ул ярыш итә башласа, анда катнашкан кешеләрне искә алып, паласа әйбер бирәдер идем. Беткәч инде 2-3 санга, берәр айдан тагы ничек яшәсең чемпионнар дигән. Авылдагы тракторчылар, бүтәннәр, физкультура укытучылары, алар милли геройларга әйләнеп беттеләр ул вакытта. Алар мине күргән саен Илдус әйе. Марат Готович әйтте шуннан соң. Ул вакытта әле беренче секретарь булып эшләр иде Балташта. Илдарханов, монда синнән авторитет алды кеше юк. Син булганда безгә ничего делать дип әйтте. Баркалайдыр репетентен. Шаяртып әйтә инде. Шуннан мине монда Шәһри Казанда әзрәк тавышлар чыга башлады. Пенсия китәргә бер 3 ел бар. Уйладым да, мәтәм моннан җүндәп китеп булмый барыбер. Бер грамоталар мәтәм алып бетергән бөтенесен. Монда кулны кышарлар да, киттем, рәхмәт шагыл дип жатырлар да, бетте. Марат Готовичка киттем. 3 ел анда бик шәп яхшы китап чыгарды без көрәшле халык дигән. Тарихы, ниләре бөтенесен. Шуннан пенсия китәр алдыннан сораган инде. Нәрсә кирәк аңа дип. Замына, аның замы минем Шәһри Казандагы начальнигендә Фаил Габдулбар Шахмадиев дип
вице-мэр болып эшләгән. Ул миңа әйтә инде, нәрсә кирәк сиңа? Мен әйтәм, Фәйзулла Борисович, миңа бер нәрсә дә кирәкми. Мен әйтәм, малайлар алдында, семьялар алдында, мен әйтәм, яхшы булыр, бәләкәй генә бер машина бирсә дә. Шунда нинди машина кирәк тә тындылар инде. Ул вакытта акалар бик мурза инде. Бензинне әз ашый, ака бирделәр миңа, бик матур. 100 мең сумга ул вакытта. Ул 2004 ел. Аны Марат Готович үзе банкетка килеп, зур кешеләр дип алдында мине сөйләп, теге менә безнең легендар кеше, теге бу инде. Бик күңел булган иде шунда минем. Әле җитмәсә, әни шулай шунда күрде мине. Әни әйтте мәрхүмә, Шәһри Казаннан куып диярлек чыгарганнар, моннан машина биреп озаттылар дип. Авыл хатынының инде укытучы булса да философиясе шул бит инде. Бик күңел булган иде менә шунда минем. Менә Илдус әфәнде, сез әйтеп киттегез, инде үзегездә бу Шәһри Казанны бу вакытта бит инде ул милли алгарыш вакытында ачылып китте безнең, эме? Менә ничегрәк журналист буларак эшләргә ул вакытта, ул чорларда? Милләткә бит инде анда өметләр шундый баглана. Без социалист Татарстанда эшләдек бик кече бер группа. Безнең яшьтәшләр тирәсе. Ислам Ахмаджанов ахырдан министр булды. Халим Гайнуллин ахырдан Шәһри Казанның главный булды. Абдулхак Шамсетдинов ахырдан Ватанның главный редакторы булды. Ахад Гафар, Ризванов, Равил Гатауллин, алар соңрак килеп керделәр. Миргалим Харисов, менә бик көчле заман. Безне бик үз тирәсенә топлап тотты Шәмсия Хамматов. Ул бик көчле шәхес, күпнән килгән кеше. 120 мең тираж. Аны хәзер күрәселәре дә юк. Аннан соң да күргәннәре дә юк, татар газеталарының кат нәрсә булса да. Менә шуның мәктәбен үттек без. Шәйх абый менә аннары килеп өстәлде безгә, поддержать ул безне. Бер заман карыйбыз, 2005 ел ши, үсеп җиттек без. Безгә таралышырга кирәк хәзер. Монда бер бүлектә генә утырып, ответ секретарының урынбасары гына булып утырып, ошо исламга да уже бармый, миңа да бармый, Халимгә да бармый, Ризвановка да бармый, таралышырга кирәк. Вдруг шул вакытта Казанда чыгарырга җыелалар татар шәһәр газетасы. Үзләгәннәр инде кем. Халим Гайнуллиннан да. Халим Гайнуллин Ленинградтагы мәктәпне бетереп кайткан иде, шулай ук. Халим инде карый тегендә Халимгә да власть күп бирелде. Квартираларында бер 10 квартира бирделәр, аңа әйттеләр, яхшы кешеләрне җый. Ул бөтен башакларны да неләрне дә җыйды. Мөдәррис Агламовны алдыланда, Гәрәй Рахимны алдыланда, тагын ләкемнәр. Аларга квартира кирәк түгел ул вакытта. Просто авторитет кирәк. Шуннан мин әйтәм, Халим әйтәм, монда эшләп куйдым инде, мине аласыңмы? Кем әйтәм? Редактор итеп эшләде. Редактор әйтәм, бар икән. Первый зам итеп ал, мин әйтәм. Син бит бездән грамотный, Мәскәү мәктәпләрен бетергән, син тәртәгә тибеп комачауларсың безгә. Ярак комачауласам, мин әйтәм, 1 ел эшлим, аннары китәрмен үзем, үз теләгем белән әйтәм. Дус булсак, тагы бер 2 ел эшләрем, мин әйтәм. Шундан исламны җибәргә маташабыз нигә? Ренат Харисов торды Татарстан хәбәрләре газетасы. Җаным зам итеп чакыра исламны. Рәис Марданович шул вакытта безнең инде Хамматов юк, Сабиров редактор. Шундан исламны озатырга монда яшьләр үзәгендә бер бүлмәдә матур гына өстәл әзерләргә куштылар инде. Как раз ул теге яшь бәрәңгеләр үсеп килгән, җиләкләр өлгереп килгән чак, Салмышыга барып мин машинасы белән төяп кайттым. Дуслар күп бит инде. Монда өстәл ясадык инде. Кердек тә бер 5-6 кеше, Ислам, Халим, мин, Рәис Марданович. Шуннан берне җибәрдек, икәнне матур гына утырабыз. Редактор әйтә инде. Ислам Камера яздыра. Я мин сөйм. Это Рәис Марданович, ислам ярар уңышлар сиңа инде. Шуннан кергән Халим белән сөйләшеп куйган инде, әйтәм, минем китүне әйтә, шунда упака белмим, әйтәм, шунда бер Истанбул озатуы да каршылауы да әйтәм. Шуннан исламны котладык та, әйтәм, Рәис Марданович, сезнең рөхсәт булса, мин дә китеп барам итне дигән була. Кая китәсең? Менә мин әйтәм, Гайнуллинның газет чыгарга тора.
Yine neydi? Şunda şakara. Kim etip? Zam etip vermeyeyim, первый зам bulsan ketersin. Ну, как раз мен айтам, первый зам буларға қиялланып барам деген балам енді. Ана жөннен кеттім да мен мотор ғана күшті коллектив анда, қызығы бізге. Қазанда ветелегірек біз міне 60-шы жылларда келіп мында оқи башладық. Трамвайда татар сөйлесіп қора, сеңа головой татар деп кіна бұрылып қана қарайлар ол вақытта. Амында яңа сұлық ашыла, орам толы митинглар, фәузиялар, фәндәсілер, миллион көтеріле бара. Ана шуның бір бәләкәйіне болса да болушы болмас мекен деген формада кіріп кетілген хикмет ол. Мен анда ол вақытта 2 ел ішедім де, аннары кеттім, Ринат Харис мені шақырды өзіне. Біз аны білейін сүтті бірге оқыған ек берген сүтті, шоңа енді мен аны құрмет едірім, ижатшы боларақ та. Анда мен 3 ел ішедім. 3 ел ішедім, аннары Халимнің үстінен пресс. Халим кете, шоны сездім дайын, мен айтам қайтам, давай. Мен айтам, 2 ел семьядан айырылып, Мәскеулерде оқып бердім. Өтеннер редактор болалар, мен редактор боларлық әзірлігім бар деген айттым да. Отырдым баштажын бөлікті, аннар отырдым. Халимны алғаш, аннары тұтындылар редакторжыларға, әлі ей ойынды. Исламнар өзлерінің кішілері Ризвановны көбем ақшалары. Мен енді ол уақытта күресшілер біле бір командада файлар білен Федерациясында шедірейім, кетаптар шығарға шығып келедірейін да көрініп кіна. Айттым, мен айтам, файлар башын айтам, мен мұнда перерос, елай, или мен айтам, қоясам, или кеттім мен. Кірі енді түзіне мәселені қалетті, енді все, қойдық. Міне, қазір бетінде тіл турында емес сөздер қойыртабыз. Журналистларда көпмедір дәрежеде материаллар шығара башлады. Тіл, ана тілі, татар тілі язмышы турында. Міне, сіз неше ойлайсыз бұл хақта, бұл мәселеде? Тіл ояныш хәлдемі біздің? Сіздің фикіріңіз неше көппат? Ана Рустам Нұрғалиевичтің тігі Дәулет Советіне йолламасын тыңдап отырдым мен. Анда, конечно, тек орын Россия өшәгәш рус тіліне берілерге тиіс, ләкин өзінің тіліне де сақлау турында қойбыртырға тиісті. Олай екі жұмшақ айтты ол. Анда залының яртысы түрлі милләт вәкиллері болғашын ол бүтән түрлі айтып та болмай андырында ана. Мына екі тілілік турында закон бар. Шолық Разил Валиев. Мен қазір Түбән Камаға отнаға бір тапқыр барып берейін, біздің оңына шақырым ара. Продуктлар оларға тегінде қарап берейін енді мен. Разил Валиев аннан мәселен депутат. Бір гына сазып түгіл, 3 сазып өлі. 4 болмаса. Yazып қоялар мұна. Ақшарлақ кафесі, например. Ақшарлақ тәржіме етілмей, шулай бет, исімі қала. Кафесі деген сөзіне татар тілін бірінші орынға қоярға деп сөз бергенлер мұнда. Кафесі Ақшарлақ келіп шыға. Сондан Ақшарлақ кафе келіп шыға дегенде. Мен айтам, нөвәлі шушы әйбірге баш жетмеді тек уақытта енді қоярға. Ауылларда қазір көп жерде шәһәр йоғынтысы. Біздің мәселен 3 яқтан 3 шәһәр. 15 километрда, 10 километрда Түбән Кама, заводқа километр 800 метр Тамекаға, район өзәге Шалбаға 40 километр, көрші тағы бір шәһәрге Зәйге 35 километр, Әлмәт әзген арырақ. Соңғы бір 40 ел ішінде, 50 ел ішінде ауылның бүтін кішісі таралы біткен үші 4 ауылға. Алар қазір тігінде квартиралар алып, балалар өстіріп, ұнықлар өстіріп, сонда яшап яталар. Қайталар алар жай күннәріне бітінісі жиылып. Ауыл тігінде гүр келі ұрысшы. Ғұмыр бойы ауылда яшаған тігі шәһәрге бармайым, барсам да қыш күннеге барып қайтам деген әбейлер, юморескіда кібік шығыртатып тігілер біле ұрысшы сөйлеселер. Менің қыз, 2 қызы менің. Бәлекәй шағында қатын жіберді туған яғына Сарманға. Жіберді 20 күнде тігінде үйленіп қайтты бұл. 20 күнде үйленіп қайтқаш,
дашада сөйләшеп ултырабыз бер вакыт. Бәләкәй кыз җылый башлады нәрсәләр. Шуннан бу аты юлы белән фәлән дип 7 катлы сүгенә тәнгән әйтеп сүз әйтә. Кызым, мен әйтәм, бу класс, мен әйтәм. Классика мен әйтәм бу. Ул кешесе менә английский мәктәпне бетерде. Университетның английский литература языгын бетерде. Доктор наук хәзер. Бер көнне барды Төркиягә симпозиумда катнашырга. Кайткач әйтә, әтием, так мне обидно было. Төркләр минем белән татарча сөйләшәләр, мин аларга урысча җавап бирәм дип. Менә кызым шулай, мен әйтәм. Син бит Англиядән килмәгән, мен әйтәм. Аның мен әйтәм, иң әйбәт юлы менә, кайт мен әйтәм, миңа кортлар карашырсың анда, минем белән бер ай булырсың, ял итәрсең. Мин сине татарча сөт сава торган кешеләргә, сыер сава торган кешеләргә сөткә йөртәрем көн саен дип. Практикасыз булмый. Авылда практика юк хәзер. Авыл мәктәбендә, урта мәктәп 19 бала. Аның берсе урыс. Ул урыслар кайтып безнең авылдан йорт алдылар да, теге малайны инде йөртергә шәһәргә ярак дип авылга бирделәр. Менә күрше малай ул минем. Мин кызыксынып торам аның белән. Әйтәм, Олег, ты на каком языке? Әйтәм. Я на русском. Учителя тоже на русском. Менә татар мәктәбендә бу. Сакларга кирәк. Мескен чуашлар алар авылда яшәүчеләр генә сөйләшә. Алар урыс белән буталып беткәннәр. Шуңа алар үскәндә дә, зур җирләргә менгәндә дә урыс булып үтәләр. Безнең мескен крашеннарыбыз бар, шунда юк идеге. Алар мескеннәр татарча укыганнар, татарча, аларның урысчалары таксиде. Менә мен әйтәм, урыс булсагыз да сезгә мен әйтәм, шулай туры килә дип. Сакларга кирәк телне. Семьяда сөйләшергә билгеле. Менә тагы хезмәтләрегезгә кайтып шул бер сорауны бирим әле. Сез Саба көрәше турында язган идегез, диме? Ни өчен нәкъ менә Саба ул? Шудан да Саба гына түгел, мен ана иң беренче яздым 450 бетлек татар көрәше турында. Шуннан ул эшне бетергәч, Җәүдәт Минахметов Саба егет инде шакырды да, ул Россия көрәш федерациясының президенты иде. Әйдә Россия буенча язаласың, язам мен әйтәм. Шуннан анда бер 3 ел утырдым да мин, бүтән элекеге СНГларны йөреп чыгып, шунда элекеге СССРга кергән илләрне йөреп чыгып, бүтән татарны җыеп дигәндә 600 битлек мощный китап чыкты. Без көрәшче халык дигән булды. Бер генә харф үзгәргән. Аннары менә Мәскәүдә 2 ел укыдым мен. Анда укыганда бер көнне атнаның шимбә көнне дәрестән качадыр инде мин Ленин китапханасына барып дигәндә Советский спорт газетасының 30-нчы еллардан бирле чыга башлаган саннарыннан башлап, ана шул үзем укыган 70-нчы елларга кадәрге саннарның бөтенесен карап чыгадыр. Нинди бәләкәй генә татар исеме, нинди бәләкәй генә татар фамилияле, нинди бәләкәй генә исеме татар исеме бар. Нинди бәләкәй генә Татарстан читендә кешеләр менә язылган бар, бөтенесенә картотека тутырып барадыр. Менә моның каланлыгы булып кайттылар алар. Миңа аларны файдаланырга кирәк икәдер. Менә шу 2 зур китапны язганнан соң, 2 зур китапны. Алар арасында әле теге бер туган Мадияровлар турында бер китап чыгарган идек түгел. 2 телдән соң, русчага да тәрҗемә итеп. 3 китап. Шуннан министр орынбасары Хали Шайхетдинов Саба районының Шыңар авылы егет инде. Минем ул авылга кайтып йөргән бар иде. Монда ул авылның егетләре белән, менә бу Фәрит тоже шул яклар малае. Аннары 2 ел эшләгәндә теге федерациядә председатель булып, бөтен көрәшчеләр бит инде минем аркылы үтәләр иде. Мин той шул журналистлык шире белән тегеләрнең һәр кайсына картотека тутырып, син каян әтиең, кемәнең, кем фәлән инде. Хатта милициядә әйтәләр миңа, на людей нельзя картотеку заводить дип. Бу бит мәдәм спортивный картотека дип катылалар мин алардан. Күбе минем запас. Мин ул вакытта кем сорый? Менә Мадияровлар турында китап чыкканнан соң кем сорый, мин аңа алынып, кичкенә генә булса да акча алып, шуңа рәхәтләнеп эшләп ятырга риза идем.
Ашын кешке йөргә кирәк түгел, өйдә йөрим, барып әйләнеп кайтасың, кунак булып кайтасың, дуслар күбәя. Үземә мин гомер буе эшләгән эшне дәвамлы кебек бу миңа. Сразу менә ул авылдан бик күп ниләр, 10 спорт мастеры чыккан ул авылдан, көрәш буенча. Ну, булдырасың, булдырам әйтәм. Давай әйтәм, 2 ел вакыт бир, менә сиңа фәлән сум акча биреп бар. Алып бир миңа техника мен әйтәм. Ноутбуклар ал, принтерлар ал мен әйтәм. Дуслар шаярылышак мен әйтәм. Миңа калыр, душманнар шаярылышак мен әйтәм. Сиңа биремен кайтарып, пленкасы биттеме, әйбәт. Шул шартларда йөрдем инде ул якларда, авылларны да йөреп чыктым аннары. Ниләр белән, аннары шул шуңа дигән авылга барып әле бер 4 ел сабан туйлары алып бардым көрәшнән дә. Анда шап китте, аннары мине чакыра башладылар Мәскәүләргә, Нижгарларга, тагын кайларда әле. Жюри сабан туйларына барып, 7 ел анда сабан туйларына алып бардым. Вообще, хатын әйтәдер инде миңа. Скучно булмасын дип, үзеңә табасың инде шунда рифәйә. Әшәм әйтәм, аракчы утырмыйм монда әйтәм, әйтәм, кирәк икән, барган җиремдә ишеп утырам, әйтәм, акылны югалтмыйча гына. Бу тормыш минеке ул, минем тормыш ул. Менә сез безнең сорауга җавап әйтеп бетерегез, менә Соба икән, ни өчен анда башка районнардан аермалыракмы менә? Ул шул авылдан иде ул. Шул менә Шыңар дигән авыл күз алдына тотылган иде. 10 спорт мастеры чыккан авыл юк. Бар ул бу адамна Толымбай дигән авыл. Ну көрәш буенча түгел алар. Алар шаңгы буенча, тегесе буенча, монсы буенча. Инде мин монда барып теге йөрәнә башлагач, мин әйтәм, теге авыллардан да, бу авыллардан да, мин әйтәм, бер авыл турында гына мин әйтәм, нәрсә шаккатырып булмый. Давай мин әйтәм, бүтәннәрне дә кертәм. Тем более аннары теләше аерылып чыккан иде Сабадан. Аның главасы, теләшенең главасы көрәшче малай үзе, Калимуллин. Алар инде хуплап, әйдә без дә керегендән, әйдә без дә керегендән. Саба ягы, Саба районы теләше, менә 2 район керәләр аңа. Аның бер инде аферасы юк, бер тәнәсе по закону. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.